Алдагы матур кытлау хатыбыз Сызрань шәһәренә аша. Үзенең 70 яшьлек гүзәл юбилеен якташыбыз Хаметова Роза Абдулхак кызы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан Яңа Зеленая авылыннан Иршат һәм Фәридә, Мәскәү шәһәреннән Фәрид һәм Лилия, Ахтубинск шәһәреннән Раил, Руфия, Артур һәм Арина, Грозныйдан Рамил һәм Әлфия кытлыйлар. Кадерле, яраткан җиңгәбез, син матур, шымырт һәм сиреннәр шәшкә аткан яз аенда дөньяга килгәнсең. Шуңадыр, күңелеңдә кояш җылысы, җаныңда гөлләр бакчасы. Йомшак күңелле, сабыр хылыклы, ярдәмчел, туган җанлы булганың өчен барыбыз да сине нык яратабыз. Тормыш юлында үз урыныңны табып, һәр алынган эшеңне җиренә җиткереп эшли беләсең. Йортың гөл бакчасыман, тәмледән тәмле аш, су пешерә торган уңган хуҗабикә дә әле син. Шуңа да өегез ямьле, тормышыгыз мул, кайчан килмәй йөзегез якты. Тагын озак еллар шушылай бәхетле булып, Фәрид абыебыз белән бала-оныкларыгызның, якыннарыгызның яратуына, кайгыртучанлыгына уралып, саулыкта, тигез, озак гомер итүегезне телибез. Кайгы-хәсрәт мәңге юл тапмасын. Сезнең кырган тату ояга, пар канатлы булып озак яшә, бәхет, шатлык татып дөньяда. Якын кешебезнең туган көне, барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдә шыңлый тавышы, карашы кояш төсле. Үзен эчкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Хөрмәтле Роза Абдулхаковна, чын күңелдән без дә сезне олы юбилеегыз белән котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Çaklarda günelenge şatılık dolsun bәхетлерine yakınlardan çındıslarını terek olsun sima avır çaklarda. Yaktı ayaz bulsun Turmuşun güde, koyaşın orunu sive, diksina büge. Sağışlarını unut, yılmayıp yaşa. Yıldızlarda gökten sina endeşe. Güneline şatılık dolsun bәхетлерine yakınlardan. Çındıslarını terek olsun sina avır çaklarda. Günelenge şatılık olsun bәхетлерine yakınlardan. Çındıslarını terek olsun sina avır çaklarda. Tırmış yollarında bir güç girek, yürekteki
şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan cin dostlarını direk olsun sina avır çaklarda güneleye şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan cin dostlarını direk olsun sina avır çaklarda. Tuğan könüne büyügen türlü bülekler Çanı köngelinden çıkma matur tilekler Şartlıkta takaydı da bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Köngeline şartlık dolsun bäxtlerle yakınlardan cin dostlarını direk olsun sina avır çaklarda köngeline şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan cin dostlarını direk olsun sina avır çaklarda köngeline şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan cin dostlarını direk olsun sina avır çaklarda köngeline şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan cin dostlarını direk olsun sina avır çaklarda.